بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Барча галәмнәрне юктан бар итеп, тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбызга, Илаһыбызга, гыйбадәт кыла торган затыбызга барча мактаулар. Үзебезнең кылган эшләребездән, гөнаһларыбыздан, үзебезнең кылган хаталарыбыздан Аллаһ Тәгаләдән тәүбә сорыйбыз. Үзебезнең начар эшлисе эшләрдән, начар ниятләребездән Аллаһ Тәгаләгә сыгынабыз. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә берәрсен хак юлга күндерсә, аны һичкем адаштыра алмас. Ә кемне Аллаһ Тәгалә адаштырса, аны һичкем хак юлга күндерә алмас. Һәм шәһәд бирәмен, Аллаһдан башка лаеклы рәвештә гыйбадәт кылырдай һичбер зат юк. Бар Аллаһ үзе генә. Аллаһ үзе генә лаеклы барча гыйбатләргә. Аллаһ үзе генә бөтен матур исем сыйфатлар белән генә сыйфатланган һәм Аллаһ Тәгалә үзе генә идара итүче, барлыкка китерүче, ризыкландыручы. Һәм шәһәд бирәмен, чынлыкта Мухаммад дигән кеше ул Аллаһ Тәгаләнең җибәрелгән илчесе, аның пәйгамбәре. Соңнан соң, и кардәшләрем, Аллаһтан куркыйк. Һәм кем дә кем Аллаһтан курка икән, ул Аллаһның сак астына керә. Аллаһның яраткан колларыннан була. Һәм инде Аллаһның саклавында, Аллаһның рәхмәтендә була торган затлардан булачак. Һәм белик, иң яхшы Белем, иң яхшы гыйлем, өйрәнелә торган гыйлемнәр, ул Аллаһ турында өйрәнү. Аллаһның исем-сыйфатларын белү, өйрәнү. Ничек без беләбез, Аллаһ Тәгаләнең бик күп күркәм исем-сыйфатлары бар. Аллаһ Тәгалә әйтә, Олилләһил әсмәл хусна фадгуху биха. Чынлыкта Аллаһ Тәгаләдә күркәм, бик тә матур, кимчелексез күркәм исемнәр бар. Шушы исемнәр аркылы Аллаһ Тәгаләгә догалар кылыгыз. Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итегез. Аллаһ Тәгалә әйтә, Валлахул халикул бариул мусаввир лахул асмаул хусна. Ул Аллаһ Тәгалә шундый зат. Ул Аллаһ Тәгалә барлыкка китерүче, юктан булмаган әйберләрне Аллаһ Тәгалә башлап барлыкка китерүче һәм барлыкка китергәндә һәрбер мәхлукатка лаеклы булган үз сурәтен бирүче Һәм Аллаһ Тәгаләдә күркәм исемнәр бар. Юсәббиху ләһу ма фис самавати вәл ард ва хуал азизул хаким. Аллаһ Тәгаләгә җирләрдә, күкләрдә барча нәрсә бар, барчасы да Аллаһ Тәгаләгә тәсбих әйтәләр, Аллаһны пакълыйлар, Аллаһны чистарталар. Һәм Аллаһ Тәгалә азиз, ул бөек зат һәм хикмәтле зат. Бу аяттә ничек күрәбез, Аллаһ Тәгалә әйтә, җирләрдә, күкләрдә нәрсә генә булмасын, нинди генә мәхлук булмасын, Аллаһ Тәгаләне мактыйлар, паклыйлар. Хәтта без аларның мактаганнарын, паклаганнарын аңламасак та. Һәм шушы Аллаһның күркәм исемнәреннән бер исем ул Раззак. Аллаһ Тәгалә ризыкландыручы. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна Аллаһу ар-Раззаку зул кувватил матин." Чынлыкта Аллаһ Тәгалә ул ризыкландыручы, ризыкны ул бирүче, чынлыкта ул куәт, нык куәт иясе. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва инна Аллаһ ла хуа хайрур разикин." Чынлыкта Аллаһ Тәгалә менә ул да инде, ул да инде иң хәерле ризыкландыручылардан. Һәм мондый кебек аятлар бихисап. Бик күп. Аны, анарын, аларны һәрбер җомгада гына укып бетереп булмый. Раззак яки Разик Аллаһның исемнәреннән, аның мәгънәсе барча нинди ризыклар булмасын, барчасы да Аллаһ Тәгаләнең кулында. Һәм ничек Аллаһ Тәгалә тели, һәм кемгә тели, Аллаһ Тәгалә үзенең ризыгын җәеп бирә. Кемгә тели, Аллаһ Тәгалә үзенең ризыгын шуңа тапшыра. Үзенең хикмәте белән, үзенең гыйлеме белән Аллаһ Тәгалә кемгә тели, үзенең ризыгын шуңа бирә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма мин даббатин фил арди илля аля Аллаһи ризкуха". Җир өстендә нинди генә хайван булмасын, җир өстендә ул диңгездә булсынмы, ул коры җирдә булсынмы, ул һавада булсынмы, нинди генә хайван булмасын, нинди генә җан иясе булмасын, аның ризыгы Аллаһ өстендә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валлаһу ярзуку ман яшау бигайри хисаб". Чынлыкта Аллаһ Тәгалә кемгә тели, хисапсыз ризыкны Аллаһ Тәгалә бирә. Шулай иттереп, мондый кебек аятьләрне укысак, алар бик күп, кардәшләрем. Бу аятьләрдән без күрәбез, ризык барчасы да, барча ризык ул Аллаһ Тәгаләнең үзеннән генә. Һәм ничек Мөслим сөннәт җыентыгында килә, бу хадис Әбу Зәр әл-Гыйфаридан килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, бу инде озын хадис. Бу хадис кутси. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй минем колларым, сез һәрберегез дә ачларсыз. Миннән ризыкны сорагыз, чынлыкта ризыкны мин сезгә бирүчемен һәм мин сезгә ризыкны бирермен." Һәм менә шулай иттереп без аңлыйбыз, кардәшләрем, Менә бу ризыкландыручы, ризык бирүче ул Аллаһ Тәгалә. Һәм һәрбер мөмин кеше Аллаһның шушы исем сыйфатына чын күңелдән, йөрәгеннән үк ышана. Һәм ышангач, Аллаһтан өметне өзми. Һәм бөтен өметен Аллаһ Тәгаләгә баглый. Һәм Аллаһ Тәгаләдән Сорап, ялварып, Алла Тәгаләдән ризыкны сорый һәм ничек Алла Тәгалә әмер иткән булса, ничек миннән ризыкны таләп итәргә дип, менә шулай иттереп, туры юлда, хак юлда, хәләл юл белән Алла Тәгаләдән ризыкны таләп итә һәрбер мөмин мөселман кеше. Аллаһтан куркучы һәрбер мөмин мөселман кеше. Әмма Әмма кайбер кешеләр Аллаһның шушы исем сыйфатын дөрес аңламыйлар. Яки иманнары тулы бетми, яки иманнары кимчелекле шушы исемгә карата. Менә аларда бик күп хаталар күрәсең. Ах итәрлек хаталар күрәсең. Кайберләре һәм иң куркынычлары алар Аллаһтан түгел, башка затлардан өмет итәләр ризыкны. Башка затлардан, каберләргә барып, каберләрдән, кабер әһелләреннән сорыйлар ризыкны. Һәм ризык дигәч, әлбәттә, ул ашау эчү генә түгел. Монда барча ризык керә. Синең өең дә, синең эшең дә, хатының, ирең, балаларың, ашау эчү, киенү, менә барчасы да Аллаһның ризыгы. Ризык ул сиңа бу дөньяда яшәргә ярдәм итә торган Сине тукландыра торган, сине яшәтә торган әйбер, ризык. Ә менә шушы ризыкны Аллаһтан гына дип әйттек. Чөнки Аллаһ Тәгалә үзе безгә хәбәр бирде. Ләкин кайбер кешеләр шушы иманга тулы иман китереп бетермиләр һәм Аллаһтан түгел башка затлардан сорыйлар ризыкларны. Сихерчегә дә баралар. Күрәзәчегә дә баралар. Төрле сурәтләргә, рәсемнәргә, тәреләргә баралар. Төрле ташлардан, агачлардан да сорыйлар шушы ризыкларны. Ләкин ничек сорарга була шушы мәхлукатлардан? Чөнки Аллаһтан тыш башка затлар алар мәхлукатлар. Алар үзләре ризыкланалар. Алар үзләре Аллаһның ризыгына мохтаҗлар. Үзләре мохтаҗ булучы зат ничек сиңа ризык бирә алсын? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна лазин та'будуна мин дунилла ла ямликуна лакум ризка". Сезнең арагыздан кайсылары Аллаһтан тыш башка затларга гыйбадәт кылалар, алардан Аллаһтан башка ризыкларын өмет итәләр. Ә бит алар сезгә бер ризык та бирә алмыйлар. Алар бит сезгә бер ризык та бирә алмыйлар. Фабуду индаллаһи ризка. Шулай булгач, Аллаһ Тәгаләдән генә ризыкны өмет итегез. Вабудуху, аңа гына гыйбадәт кылыгыз. Вашкуру ләһ, һәм аңа гына шөкер итегез. Иләйһи турҗаун. Һәм бер үк онытмагыз, сез бит әле бу тормыш белән генә бетми сезнең тормышыгыз. Әле бит әле Аллаһка кайтып, әле җавап бирәсегез була. Кемгә сез гыйбадәт кылдыгыз? Кемгә сез мөрәҗәгать иттегез? Кемнән сез хаҗәтләрегезне сорадыгыз? Әле моның өчен әле кыямәт көндә җавап бирәсегез була. Ә бит Аллаһ Тәгалә бер урында гына түгел, күпме урында Аллаһ Тәгалә моның турында безгә бәян кылып әйтә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я юханнасу убуду раббакум аллази халакакум валлази мин кабликум ләаллакум таттакун". Эй кешеләр, үзегезнең Раббыгызга гыйбадәт кылыгыз. Ул бит сезне барлыкка китерде һәм сезгә хәтле булганнарын да барлыкка китерде. Бәлкем сез Аллаһтан куркырсыз. Әлләзи җәгәлә ләкумул арда фираша вә сәмәә бинаа. Ул бит Аллаһ Тәгалә шундый зат, сезгә җирне җәеп бирде. Сез бу җирдә рәхәтләндереп яшәр өчен бөтен мөмкинчелекләрне тудырды шушы җирдә. Һәм сезгә Аллаһ Тәгалә күкләрне бина итеп куйды. Вәнзәлә минәс сәмәи мәә, һәм күкләрдән сезгә яңгырларны җибәрде, төшерде. Вә хараҗа бихи минәс сәмәрати ризкан ләкум, һәм шушы яңгыр сәбәпле Аллаһ Тәгалә сезгә күп-күп ризыклар чыгарды. Фәлә тәҗалу лиллаһи әндада ва антум тәгъләмун. Шулай булгач, Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлекләр китермәгез, һәм сез бит беләсез. Сез бит белеп торасыз бит шушы әйберне. Беләсез бит Аллаһ Тәгалә җирләрне, күкләрне барлыкка китерде. Беләсез бит Аллаһ Тәгалә яңгыр сәбәпле күпме ризыкларны чыгара. Беләсез бит Аллаһ Тәгаләдә барча нигъмәт, барча бәхет Аллаһ кулында. Шушылай, шушыны белгәч, ничек сез инде Аллаһ Тәгаләдән тыш та кемнәндер өметләнә аласыз? Аллаһтан тыш та кемнәндер нәрсәдер сорый аласыз? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я юханнасу узкуру ни'маталлаһи алейкум". Эй кешеләр, искә төшерегез нигъмәтләрне, кайсысы бит Аллаһ Тәгалә сезгә бүлеп чыгарып бирде. Хәл мин халик гайруллаһ ярзукукум? Аллаһтан башка барлыкка китерүче бармы? Кайсысы ул сезне ризыкландыра? Аллаһ Тәгалә сезне барлыкка китерүче һәм сез моның белән килешәсез, эй кешеләр. Килешәсез. Аллаһ Тәгалә безне барлыкка китерде дип килешәсез. Җирләрне, күкләрне һәм барча мәхлукатларны барлыкка китерүче дип килешәсез Аллаһ Тәгалә дип. Шулай булгач, Аллаһтан тыш тагы сезне кем ризыкландыра соң? Тагы кем сезгә ризык бирә ала соң? Шулай булгач, сезнең бу эшегез Аллаһтан тыш ризыкларны кемнәндер сорау, өметләнү бу бер файда юк. Мәгәр Аллаһның гына ачуын китерә торган эшләр. Һәм кайбер кешеләр икенче хатага төшәләр, ә ул Үзләрен йөрәкләрен бәйлиләр дөнья белән. Аллаһның Разик, ризыкландыручы дигән исем сыйфатына иманы кимчелекле булу сәбәпле йөрәген бәйләми Аллаһ Тәгалә белән, ризыкландыручы Аллаһ белән бәйләми, бәлкем бәйли йөрәк белән, сәбәпләр белән күбрәк бәйли. Шушы ризык китерә торган сәбәпләргә йөрәген күбрәк бәйли. Һәм шуңа да син күрәсең, ничек алар, ничек алар тулысы белән өметләнеп утыралар. Мәсәлән, мисаллар китерәбез зарплатага. Һәм алар бер зарплатаны алгач, икенче зарплатаны йөрәге белән көтеп утыра. Һәм шулай булырга тиеш тә дип утыра. Менә зарплата булачак, менә шуны алачакмын һәм тулысы белән йөрәге белән зарплатага өметләнә. Һәм кайчан Әз генә акчасы кими башласа, шуннан соң искә төшә зарплатаны, ә, мин бит зарплата алачакмын. Йөрәге тынычланып китә. Менә күрегез әле, моның йөрәге нәрсә белән бәйләнгән? Ә бит зарплатаны Аллаһ Тәгалә бит алып та торырга мөмкин. Һәм аны без дөнья тормышында күпме без моны күрдек. Һәм без күрәбез шундый кешеләрнең кайсылар йөрәкләре сәбәп белән бәйләнгән. Аларга мөһим түгел, ризык каян килә һәм ничек килә. Ул ризык хәләлме, хәләл түгелме, ул аның турында уйламый. Ул уйлый ризыкның алуын. Һәм шуңа да син керәс, күрәсең, андый кешеләр уйламый нитми, харамга керәләр. Харамга керәләр. Һәм харам юл белән үзләренә ризык җыялар. Менә бу күрсәткеч булып тора, боларның иманнары бик көчсез, Аллаһка булган Әр-Разик, Аллаһ ризыкландыручы дигән исем сыйфатына иманы көчсез икәнлегенә күрсәтмә булып тора. Әгәр дә кешенең иманы тулы булса, ул бер кайчан да харамга керми, бер кайчан да Аллаһның ачуын чыгара торган эшкә берничек тә керә алмый. Ничек инде менә аек акыл белән уйлап кара. Аллаһ Тәгалә ризыкландыручы булгач, ә ничек инде син Аллаһның ачуын эшли торган эшләр аркылы Аллаһның ризыгын ала аласың? Әйе, син теләгәнеңә ирешергә дә мөмкинсең. Аллаһ Тәгалә сиңа бирер, ләкин ул юл белән ризыкны алуга караганда алмавың күпкә мәртәбә хәерлерәк. Күпме син шушы харам юл белән алган мал-мөлкәтең белән син хаҗга барасың, ә хаҗың кабул түгел. Шушы мал-мөлкәтең белән син ниндер садакалар бирәсең, кабул түгел. Шушы харам ризык белән син ашыйсың, балаларыңны үстерәсең, ә синең тәнең, синең тормышың харам ризык белән үсә. Синең тәнең харам ризык белән үсә. Балаларың, хатыннар харам ризык белән тәэмин ителә һәм йөрәкләре карала башлый. Һәм шуннан соң син нәрсә, нинди хәерле, хәерлеккә өметләнмәкче буласыңмы? Шуның өчен дә, кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә ризыкландыручы. Калдыр син ул харам юлларны һәм бел, ризыкландыручы Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә Аллаһ ризалыгы өчен берәр юлны калдырсаң, начар юлны калдырсаң, харам ризыкны калдырсаң, бел, 100% бел, Аллаһ Тәгалә сине калдырмаячак. Чөнки син ни өчен моны калдырдың ризыкны? Аллаһ өчен. Һәм шулай әйткәч, Аллаһ сине калдырамы? Аллаһ Тәгалә сине калдырамы? Бәлкем ышан, Аллаһ Тәгалә сиңа тагы хәерлесен бирә. Ничек булса хәдисләрдә килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, кемдә кем Аллаһ ризалыгы өчен берәр әйберне калдыра икән, Аллаһ Тәгалә аңа тагы да хәерлерәген бирәчәк. Һәм бар шундый кешеләр, кайсылары аларны көчсез, Аллаһ Тәгалә Разык дигән исеменә иманнары көчсез, алар кайгы-хәсрәттә йөриләр. Шайтан аларны һәр вакытта борчыта. Һәр вакытта аларны, аларны борчыта әйтә, менә кара кризис булды. Эх, нишләрсең? Менә кара, менә шундый хәл булды. Эх, нишләрсең? Нинди бер авырлык килә икән бу кешегә, шул вакытта тагы борчыла башлый. Начар шайтан аны борчыта башлый. Хәтта нинди зур нигъмәт булган, зур нигъмәт булган бала нигъмәте, шундый зур нигъмәт ирешсәләр дә, аңа да кайгыралар. Ничек без аны ризыкландырыбыз, ничек без аларны э, дөнья тормышында аякка бастырыбыз һәм тагы да куркынычрак эшкә керәләр, ә ул үзләренең Җан бәгырьләре булган баланы хәтта үтерәләр. Абортларга баралар. Ә, бу бит йөзләгән кеше түгел, бу меңләгән, миллионлаган хатын-кыз шушындый, шушындый юлда. Аллаһ Тәгалә биргән шундый зур нигъмәтне, ризыкны үзебездән дип уйлап, Кая җиткеребез дип, шушындый начар, кабахәт юлларга керәләр. Ә бит менә бу күрсәткеч була инде, зур күрсәткеч булып тора, боларның иманы, Аллаһ Тәгалә ризыкландыручы дигән иманы бик тә көчсез икәнлеген күрсәтә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла тактулу ауладакум хашьята имлак, нахну нарзукухум ва ийякум." Бер үк балаларыгызны үтермәгез. Фәкыйрьлектән куркып, чынлыкта без бит аларны, балаларыгызны ризыкландырабыз һәм сезне дә ризыкландыручы без бит дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Сезне кем ризыкландыра, ата-ана? Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә икенче аятында әйтә: "Ва ла тактул ауладакум мин имлак, нахну нарзукукум Ва ияһум. Үтермәгез балаларыгызны фәкыйрьлектән. Икенче аят, икенче ике аят бер-берсенә охшаса да, икенче аят ул фәкыйрь ата-аналар турында. Әйтә Алла Тәгалә, "И фәкыйрь ата-аналар, фәкыйрьлектә яшәп, Үтермәгез балаларыгызны. Без бит сезне ашатабыз, аннары балаларыгызны без ашатабыз. Ә беренче аят укыдык, ул бай ата-аналар, бай ата-аналар әйтә, фәкыйрьлектән куркып, ягъни бай ата-аналар куркалар, кара, балаларыбыз саны күбәйсә, ничек ризыкландырыбыз, җитмәс дип куркалар. Менә Алла Тәгалә әйтә, ике, ике төрле ата-анага да Алла Тәгалә мөрәҗәгать итеп әйтә. Әмма нинди генә бала булмасын, белик, алар һәрберсе дә үз ризыгы белән туа. Ничек бу хәдистә килә Ибн Масудтан? Ибн Масудтан килә, әйтә, бер вакытны безгә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи хәдис сөйләде һәм ул дөрес сөйләүче һәм аңа ышаналар. Ягъни ул дөрес сөйләүче һәм ул маздук, ягъни ул дөресләнелә. Ягъни беркайчан да алдашмый. Һәм әйтә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, сез кем генә булмасын, Аллаһ Тәгалә сезне үзегезнең әниегездә 40 көн буенда Аллаһ Тәгалә беренче 40 көнендә барлыкка китерә, сез анда э, куертылган кан хәлдә буласыз. Аллаһ Тәгалә сезне кем генә булмасын, Аллаһ Тәгалә сезнең әниегезнең корсагында 40 көндә Аллаһ Тәгалә барлыкка китерә сезне, сез куертылган кан буласыз. Аннан соң тагы 40 көннән соң сез әниегезнең корсагында буласыз, чәйнәлгән ит шикелле мудга буласыз, ит буласыз. Аннан соң тагы 40 көннән соң әнисенең корсагында яткан балага җибәрелә фәрештә һәм фәрештә өрә ул балага рух. Һәм анарсы әмер кыла, ягъни язып куя дүрт әйбер. Шушы балага язып куя дүрт әйбер. Аны беркем үзгәртә алмый. Бу Аллаһның тәкъдире. Бөтен кешеләр җыелса да, бөтен җеннәр җыелса да, моңа комачауларга беркем дә моңа комачауламый. Үз ризыгын ала һәм үз әҗәлендә, үз вакытында үлә. Ничек, нинди дүрт әйбер ул? Беренчесе, язып куя аның гамәлен. Нинди тормыш белән яшәячәк, нинди гамәл белән шөгыльләнәчәк. Изге гамәлдә буламы, начар гамәлдә буламы, шушы аның гамәлен язачак. Икенче, ан, яза аның ризыгын. Үлгәнче әле аның ризыгы язылып куелган. Күпме ризык ашый, күпме ризык белән ризыклана, киенә, кая яши, кая тора, бөтенесе язылган. Һәм язып куя аның әҗәлен. Кайсы вакытта һәм нинди урында ул үлә, һәм язып куя ул бәхетле буламы яки бәхетсез буламы. Рәсеме. Аннан соң инде фәрештә аңа өрә, аңа җан өрә. Менә бу хәдистә без күрәбез. Бу хәдистә күрәбез, нинди генә бала. Әле бала тумаган. Әле бала тумаган, инде аның әнисе корсагында ризыгы язган һәм ризыкланып ята. Шулай булгач, шулай булгач, Аллаһ Тәгалә ул баланың ризыгын үз өстенә алды. Ә ник соң борчылырга? Ник соң борчылырга? Рәхәтлән. Бу әйберне йөрәгеңнән ычкындырып җибәр. Бер дә борчылма, бер дә кайгырма, бер дә уйланма, бер дә башыңны катырма. Бит Аллаһ Тәгалә ризыкландыручы. Үзе вәгъдә кылган, җир өстендә нинди генә җан иясе булмасын, Аллаһ Тәгалә аның ризыгын үзенә алган. Ләкин менә шулай итеп шайтан тели сезгә фәкыйрьлекне. Ләкин шайтан тели сезне борчуны. Ничек Аллаһ Тәгалә әйтә, Әш-шайтан юидукумул факра. Менә шайтан сезгә вәгъдә кыла фәкыйрьлекне. Садака бирмәгез, фәкыйрьләнерсез. Әй, күп балалар булмасын, фәкыйрьләнерсез. Әйе, моны эшләмәгез, фәкыйрьләнерсез. Шайтан шулай итеп куркыта. Вәямуркум бил-фахша, һәм шайтан бозыклык белән әмер итә, фахишәлеккә чакыра. Аллаһу яидукум магфиратан мин. Һәм әмма Аллаһ Тәгалә сезгә вәгъдә кыла гафу итүне, вә фадла һәм фазиләтне, байлыкны, хәерлекне вәгъдә кыла. Аллаһу васиун алим, һәм Аллаһ Тәгалә белүче, күрүче. Һәм бәгъзе бер кешеләр, бәгъзе бер кешеләр шушы ризыкны дөрес аңлау белән аңламыйлар. Һәм уйлыйлар, ул аларның максаты кебек. Һәм алар яшиләр, уяналар, йокларга яталар, һәм шушы ризык турында гына уйлыйлар. Әмма белик, Аллаһ Тәгалә бу җир тормышын барлыкка китермәде, синең көне-төне ризык артыннан куырга. Бөтен Аллаһ Тәгалә әмер кылган эшләрен ташлап, тыелган эшләрдән тыелмыйча ризыкларны эзләп йөрү, мал-мөлкәт җыю, әлбәттә, моның белән Аллаһ Тәгалә әмер итмәде. Һәм бу синең максатың түгел. Ә кайбер кешене кызганыч, Үзенең максат итеп алды һәм үзен бәла-казага ыргытты. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун." Без җиннәрне, кешеләрне барлыкка китердек бер максат белән, ә ул миңа гына гыйбадәт кылсыннар өчен. Шулай син, эй адәм баласы, барлыкка килгәнсең ни өчен? Менә Аллаһка гыйбадәт кылырга. Ма уриду минһум мин ризк, ва ма уриду ан ютаймун. Мин кешеләрдән бит теләмимен, Ниндер миңа ризык бирсеннәр һәм мине ризыкландырсыннар. Инналлаһу раззак зул куәтил мәтин. Бәлкем киресенчә, Аллаһ Тәгалә ул ризыкландыручы һәм ул нык көч куәт иясе. Шулай булгач, кардәшем, синең тормышың максаты Аллаһка гыйбадәт кылу. Аллаһка гыйбадәт кылу, кушканнарын үтәү, тыелганнардан тыелу. Әмма ризык, әмма ризык Аллаһны Аллаһ Тәгалә аны сиңа үзе бирүче. Фәкать хәерле Аллаһ Тәгалә кушкан сәбәпләрне эшлә, Аллаһ Тәгалә сиңа ризыкны җәеп күрсәтүче. бирүче һәм шуның өчен дә ризык өчен кайгырып, Аллаһ Тәгалә тыйганнарын бозма, эшләмә һәм кушканнарын эшлә. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин, ва ла акыйбату лил муттакин, ва ла удвана илля аля залимин, ва саллаллаху аля набийна Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Һәм ризыкка килгәндә, әлбәттә, кардәшләрем, ризык ике төрле була. Ризык ике төрле, ике төрле була. Беренчесе ул гам, ул гомуми ризык. Ул ризык белән кәферләр дә ризыклана, ул ризык белән Мөэмин мөселманнар да ризыклана. Аллаһ Тәгалә әйтә, Куллән нәмидду һәүләй вә һәүләи мин атаи раббик. Синең Раббыңнан булган ризык белән без боларга да ризык бирәбез, боларга да ризык бирәбез. Ягъни мөэминнәргә дә бирәбез һәм кәферләргә дә бирәбез. Ва ма кана ата раббика махзура. Һәм синең Раббыңның ризыгы бирүе бер дә кимчелекле булмады. Уңдур кәйфә фаддална бa'дахум аля бa'д. Һәм кара ничек без кешене бер-берсе өстеннән кылдык. Вәләл ахирату акбару дәрәҗәт, ләкин ахирәттә дәрәҗә дәрәҗә яхшырак һәм зуррак. Вакбар тафдиля һәм ул иң зур нигъмәт. Шулай иттереп, Аллаһның ризыгы ике төрле. Беренчесе бу дөньядагы булган ризык. Кайсы ул бирелә? Мөминнәргә дә, кәферләргә дә. Шуның өчен дә моны белергә кирәк безгә, кардәшләрем. Әгәр дә кеше байлыкта яши икән, хәерлектә яши икән, бер дә бәя бирергә кирәк түгел, бу Аллаһның яратканы дип. Бу Аллаһ Тәгаләнең яратканы кеше. Чөнки Аллаһ Тәгалә аңа байлык бирә, чөнки Аллаһ Тәгалә аңа эш бирә, чөнки Аллаһ Тәгалә күп нигъмәтләр бирә. Бу күрсәткеч түгел. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, без боларга да бирәбез, боларга да бирәбез. Һәм Аллаһның бирүе бер дә кимчелекле түгел, тутырып бирә Аллаһ Тәгалә. Ләкин кызганыч кеше шулай итеп уйлый. Әгәр дә ул байлыкта яши икән, ул үзен тыныч тота һәм әйтә, Аллаһ Тәгалә миңа бу тормышта бирде, Һәм ахирәттә дә бирәчәк. Аллаһ Тәгалә мине ярата дип уйлый. Әйе. Ә киресенчә, кем фәкыйрь тормышта яши икән, ул үзен битәрли. Ник соң Аллаһ Тәгалә мәхрүм итте? Ник соң миңа Аллаһ Тәгалә бирмәде? Аллаһ Тәгалә мине яратмыйдыр. Эй, менә шулай иттереп үзен битәрли. Ләкин бу эш, менә бу битәрләү, менә бу уйлау ул шайтаннан. Беренчесе, шайтан этәрә нәрсәгә? Тынычланып яшәргә һәм гөнаһта яшәргә дәвам иттертә. Ул тыныч яши, ул гөнаһ кылырга курыкмый, чөнки ул әйтә, мин күпме гөнаһ кылам, ризыгым кимеми. Менә монда гөнаһ кылам, монда гөнаһ кылам, монда гөнаһ кылам, намаз да укымыйм, бик рәхәт. Әйе, рәхәт тормыш, рәхәт. Әйе, мине Аллаһ Тәгалә тәк тә ярата, миңа намаз уку кирәк түгел, мин тәк тә рәхәт яшим. Ә икенчесе, ул Аллаһның рәхмәтеннән өметен өзгән. Ләкин мондый уйлау бик тә хаталы уйлау. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва тамудданна айнайка иля ма маттa'на бихи азваҗан минһум". Эй Аллаһның илчесе, үзеңнең күзләреңне озынайтма шуларга, без аларга күп-күп байлыкларны бирдек. Күп-күп хәерлекләрне бирдек, зур өйләр бирдек. Һәм башка нигъмәтләрне бирдек. Үзеңнең күзеңә аларга карама, ягъни аларга карап кызыкма, кара нинди байлыкта, әй, ә мин нинди хәлдә дип. Захратул хаят дөнья, и пәйгамбәр, бел, бу бит дөньяның зиннәте генә, ялтыравыклары гына, инәтинәһум фих. Ни өчен бирдек без аларга ул байлыкларны? Аларны фетнәләндерер өчен. Аларны фетнәләндерер өчен, шушы байлыкка кызыгып, шушы байлык белән горурланып, үз-үзләрен гаҗәпләнеп, алар һаман да гөнаһка баталар, һаман да түбәнгә төшәләр, Аллаһка буйсынуда булмыйлар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валлазина каззабу би аятина санастадриҗухум мин хайсу ла я'ламун ва умли лахум инна кайди матин". Чынлыкта шул кешеләр, кайсылар яланга тоттылар безнең аятләребезне, без аларга вакыт бирәчәкбез. Һәм алар аны сизмәсләр дә, аларны белмиләр дә. Без аңа вакыт бирәбез. Яни яшә, ярар, яшә, менә сиңа байлык. Кирәкме сиңа машина, мә машина. Кирәкме сиңа шундый зур-зур өйләр, мә ал. Кирәк шундый эшләр, дәрәҗә шундый кирәк, ал. Һәм шулай иттереп кеше җыя, җыя һәм уйламый да, ул алданганын уйламый. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, менә без аңа бирәбез, вакытны бирәбез, аңа шундый мөмкинчелекләр бирәбез, һәм ул сизми дә. Чынлыкта. Минем хәйләм бик тә көчле дип Аллаһ Тәгалә хәбәр бирә. Шуның өчен дә һәрберебез карарга тиеш үзебезгә. Әйләнеп кайтырга тиеш үзебезгә. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә нинди ниматлар, байлыклар биргән икән, шул вакытта үзеңне хәерлектә дип бәя бирмә. Башта үзеңнең эшеңне кара, үзеңә әйләнеп кайт. Әгәр дә син хәерле юлда булсаң, Аллаһка буйсында булсаң, фарызларны үтәсәң, буйсын Аллаһның тыйганнарын тыелсаң, әлхәмдүлилләһ, шөкер ит шушы нигъмәтләргә. Әгәр дә инде алай үзеңне тапмасаң, тәүбә китер һәм Аллаһның хәйләсеннән сакла. Аллаһның хәйләсеннән саклан. Ә икенче ризык ул мөминнәргә генә хас бирә торган ризык. Мөминнәргә хас булган ризык. Кайсы Аллаһ Тәгалә бу ризыкны бирә, аларга хас ахирәттә җәннәт нигъмәтен, җәннәт ризыгын бирәчәк. Һәм шул җәннәт ризыгына ирешер өчен Аллаһ Тәгалә аларга рухи ризык бирәчәк. Ул иман ризыгы бирәчәк. Кайсы күп кешеләрдә ул юк. Күп кешеләр ул ризыктан мәхрүм. Менә бу иман ризыгы, рухи ризык иң зур ризыклардан, иң зур ризыклардан. Һәм шулай итеп, кардәшләрем, шушы җомганы төгәллик һәм бик каты иман белән ышаныйк Аллаһның Әр-Разик, ризыкландыручы булган исеменә. Һәм беркайчан да, беркайчан да өметләребезне өзмик. Ничек хәдистә килә, Бухари һәм Мөслим җыентыгында Бу Һурайрадан килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу хадис кудси. Аллаһ Тәгалә әйтә, минем бәндәм минем турында ничек уйласа, менә мин аңа шулай караячакмын. Минем бәндәм минем турында ничек уйласа, менә мин аңа шулай итеп караячакмын. Шулай итеп син Аллаһ турында хәерле уйла. Аллаһ турында яхшы уйла. Аллаһ Тәгалә ризыкландыручы, Аллаһ Тәгалә иманны күтәрүче дип уйла. Һәм хәерле хәләл сәбәпләрен эшлә, һәм син күрерсең Аллаһ Тәгалә ризыгын сиңа биргәнен. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ясалака ибади анни фа инни кариб, уҗибу дa'вата да'i иза да'ан". Аллаһ Тәгалә әйтә пәйгамбәребезгә: "Эй пәйгамбәр, әгәр дә минем колларым, кешеләр килеп сорый икән синнән минем турыда, Аллаһ турында сорасалар, әйт аларга, чынлыкта мин аларга бик якынмын. Һәм сораучы кешегә мин җавап кайтарырмын. Яни кеше Аллаһның ризыгын сорарга тиеш. Аллаһның үзеннән генә сорарга тиеш. Бу Аллаһ Тәгалә безгә күрсәтә ризыкның килү юлларын. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фамшу фи манакибиха ва кулу мин ризқи". Җир өстендә йөрегез, җирнең почмакларында йөрегез, эзләнегез һәм аның ризыклары белән ризыкланыгыз. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фабтагу индаллаһ ризка". Аллаһ Тәгаләдән булган ризыкны эзләгез, сәбәпләрне кылыгыз. Вабудуху, аңа гына гыйбадәт кылыгыз. Вашкуру ла иләйһи турҗаун. Һәм шөкер итегез биргән ризыкларга. Һәм онытмагыз, сез Аллаһ Тәгаләгә әйләнеп әйләнеп кайтачаксыз. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюһән-насу, антум фукарау илаллаһ, валлаһу һуәл ганиюл хәмид". Эй кешеләр, сез һәр барчаларыгыз да фәкыйрьләр. Сез һәр барчаларыгыз да Аллаһ Тәгаләгә мохтаҗсыз, Аллаһ Тәгаләгә фәкыйрьләрсез. Әмма Аллаһ Тәгалә ул үзенә макталган һәм бай, беркемгә дә мохтаҗ булмаучы зат. Шуның өчен дә Инде Аллаһ Тәгаләдән сорыйк. Аллаһ Тәгаләдән сорыйк Аллаһның ризыгын. Инде Аллаһ Тәгалә безнең догаларыбызны ишетүче һәм догаларыбызга җавап кайтаручы. Һәм әгәр дә инде син берәр ризык сорыйсың икән, һәм әгәр дә Аллаһ Тәгалә сиңа, ягъни син уйлаганча, әгәр дә ул нигъмәт килми икән, бел, Аллаһ Тәгалә сиңа хәерлек теләп, ул нигъмәттән, ул син сораган әйбердән коткарып калды, шуңа инде һаман да син Аллаһ турында яхшы уйла һәм аны макта, аңа шөкерләр кыл. Инде Раббым Аллаһтан сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә безнең кимчелекләребезне, гөнаһларыбызны гафу кылсын. Аллаһ Тәгалә үзенең хәерле иманлы юлына кертсен, безне ныгытсын һәм үзенең ризыгын Аллаһ Тәгалә хәләл булган ризыгын Аллаһ Тәгалә безгә бирсен, хәрам ризыклардан Аллаһ Тәгалә безне сакласын. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Франк Раббана алейкум вассалам.